Дирекция парков и скверов не знала эту территорию, о том, что именно ту территорию очистили от снега. Мы предполагали и разыгрывали абсолютно другую. Qozonning parklar ham skverlar direksiyasi yetakchisi Robert Garipovning bu so'zlari xalqning oshuğini tag'inda qabartib jiberdi. Аңа кинаялы сорау бирәләр. Как вы вообще контролируете? Вы человеку предоставляете одну территорию, он расчищает другую территорию, и вы вообще не в курсе этого. Халык ачуы, ярсуы һәм канагатьсезлеге менә бу графикада ачык шагыла. Ул узган атнада үткәрелгән сораштыру нәтиҗәсе сез Урицкий паркында түләүле балалар шәһәрчеге төзүгә ризамы дигән сорауга гражданнарның 83% юк дип җавап биргән. Вы в Салават-Купуре когда-нибудь ездили? Там дети шатаются по улице. В Казани хватает земель, где можно благоустроить. Вазину поставьте аттракционы. Җәмәгать тыңлауларына килгән халык ахырга кадәр үз фикерендә нык торды. И вообще территорию парка оставьте в покое, только ее затыркали. Очень сильно извиняемся за то, что создали такую обстановку. Җәмәгать тыңлауларына паркта түләүле аттракционнар куярга теләгән эшмәкәр дә килгән иде, әлбәттә ул халык фикере белән килешми. Аны аңларга да була. Аукционда катнашкан, проект өчен акча түли һәм эшләрне башлый. Вы будете валить деревья? Нет, мы не будем валить. Аттракционнарны урнаштырганда агачларны кисәрсез диләр. Без аларга кагылмаячакбыз. Моннан тыш балалар шәһәрчегендә яңгыраган музыка кешеләрнең тынычлыгын алачак дип белдерәләр. Соң алайса идегез балалар шәһәрчеген шау-шусыз итәбез дим. Тик җәмәгать тыңлауларында кабул ителгән карарны үзгәртмәделәр. Урицкий паркында түләүле балалар шәһәрчеге төзелмәячәк. Паркларның дирекциясе кеше белән беренчегә кеше белән сөйләшеп, аралашып, кешенең фикерләрен ишетеп, шундый миссия белән яши. Очрашуда аттракцион парклары булмаячакны без аңладык. Җәмәгать тыңлауларына килүчеләр Урицкий паркының икенче өлеше кайчан төзекләндереләчәк дип тә сорадылар. Бу эш өчен Киров һәм Мәскәү районнары хакимияте җаваплы дигән аңлатма бирелде. Халыкның активлыгын исәпкә алганда паркның тулысынча яңаруы әллә ни озакка сузылырга тиеш түгел. Руслан Садинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.